220 ел элек Адольф Кетле исемле алим дөньяга килгән. Дөресрәк әйтсәк, Ламбер Адольф Жак Кетле. Ул билгеле математик, астроном, социолог, метеоролог һәм фәнни статистика нигез салучыларның берсе. Кетле математикага искиткеч сәләтле бала булган һәм 18 яшендә ул үзенең шәһәрендә математика укыта башлады. Ләкин барыннан да бигрәк Кетле үзе уйлап чыгарган Гәүдә массасы индексы белән данлыклы. Индекс ул бер сан. Шушы сан ярдәмендә кеше гәүдәсенең авырлыгының гәүдә озынлыгына туры килүен билгелиләр. Индекс гәүдә авырлыгының нормага туры килүен, нормадан артуын яки киресенчә нормага җитеп бетмәвен күрсәтә ала. Әлеге индексны исәпләп чыгарыр өчен кеше авырлыгын, ягъни килограммнарны, кеше буеның квадратына, ягъни метр квадратка бүләргә кирәк. Килеп чыккан сан 18 ярымнан әзрәк икән, димәк, сезнең авырлык җитеп бетми, сез артык ябык. 18 сызык 25 тирәсендә икән, димәк, сезнең тән авырлыгы белән бар да тәртиптә. Әгәр дә 25 уза икән инде, димәк, авырлык белән шак кына проблемалар бар. Менә шулай, сәламәт һәм гыйлемле булыгыз.